Яңа әмзә авыл җирлегенә 4 торак пункт керә. Халык актив. Аларның бердән булып авыл җыенына килүе һәм тулаем авыл тормышына кагылышлы барлык проблемаларга олысы кешесенең чын йөрәктән борчылуы шатландыра. Авыл эчендәге юлларның таушалуы, эчә торган су проблемасы, каты көн күреш калдыклары саклау урыннарының тиешле таләпләргә җавап бирмәве, авыл халкына медицина хезмәте күрсәтү сыйфатының түбәнлеге, эш урыннары булмау, халык үзләрен кызыксындырган бар сорауны да район җитәкчелегенә җиткерергә тырышты. Бugün pensiyaga chiqib turgan kishilarga bu nurlatdan ish izlaymiz deylar. Mana hozir kimga ish yo'q bit. Ana ishlarga mana avuldan borib nurlatga ishlarga kerakmi? 2 ел элек Иске Әмзә авылындагы башлангыч мәктәп оптимальләштерү программасы кысаларында ябылган, бина ташланган. Шунда урнашкан медпункт клуб бинасына күчерелгән. Укучылар исә бүген авылда буш торучы йортта укый. Халык борчыла, медпункт кысан, балаларны да кемнеңдер йортында укытканчы, гамәлдәге мәктәп бинасын бөтенләй таратып бетергәнче саклап каласы иде дә бит. Шулай да әмзәлеләрне иң борчыганы җирле хуҗалык язмышы булды. Районда иң алдынгы буларак дан казанган комбайн колхозы инвестор кулына күчкәч, исемен заманга алыштырган һәм Ахунова исеме астында банкротлыкка чыгып, мал-мөлкәтсез калган хуҗалыкның киләчәк язмышына битараф булмаган кешеләр байтак икән авылда. Бөтен нәрсә бар иде. Үзебездә эшләп торган дәвердә. Әни өчен инвесторлар дәүләттән акчалар алгач бит инде. Бар кем значит акчалар, бар киткән нәрсәләр. Авылның положениесен белдең. Инвестор булдың. Сен хәзер монда әйтәсең, вот мин күп вложил монда. Да. Но вложить итеп нәрсә строился? Җыенда инвестор Җәмил Вәлиуллин үзен аклау өчен дәлилләр эзләсә дә, авылдашлары алдында шактый кызарырга туры килде. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча да аның якташлары алдындагы хезмәт хакы һәм пай җирләре буенча бурычы 2,5 миллион сумнан артык икән. Март башына әҗәтен капларга вәгъдә итүенә дә авылдашлары ышанып бетмәде, чөнки шулай алдауы беренче тапкыр гына түгел. Кадерге акча булып, анысы виноватта, bunысы виноват. О бит виноват кешеләрне сез куйган. Җыен эшендә катнашкан район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюров та инвесторга ышанычы булмавын белдерде. Һәм әмзәлеләргә хуҗалыкның элеккеге данын кайтару юлында үзе тәкъдим иткән 2 елның берсен сайлау өчен вакыт бирүен әйтте. Сезнең белән бергә без нәрсә була, нинди фикергә килергә тиешбез? Бер фикергә килергә тиеш. Или без барабыз инвестор белән, яңа инвестор белән, или колхоз оештырабыз монда. Бик күп сорау колхоз ягында була, бу миңа бар киләләр халык, давай колхоз оештырабыз ди. Но инвестор ягындан тоже возможность бар кирәк монда. Уже бирде инвестор бер заявка пока, ул әле нерешенный. 2 избаш сыерга молочный товарный ферма төзергә монда. Шул направлениедә булсак, мин ышанып калам, безнең уңышлар була дип. Әмзә халкы бик уңган халык. Ул электе районда иң алдынгы колхозларның берсе булып килде. Әгәр яхшы гына инвесторлар килеп эш тәкъдим итсәләр, эше булса халык була. Авыл инде яртылаш буш, хәзер шуны тутырырга кирәк. Безнең буын үзенекен үтәде. Без хәзер яшьләргә үзебездән аларга зур теләк, авылдан китергә түгел, эш булганда монда калып, авылны яңадан иске хәленә китереп аякка бастырырга кирәк. 2 елның кайсысын сайлап ялгышмыйсы, әмзәлеләр хуҗалыкның элеккеге данын кайтару өчен вариантлар эзли. Яхшы гына хуҗа булырга тиеш инде, конечно, хәзер дигән. Но хуҗасы да бар инде аның район белән берлектә, ул кеше белән сөйләшеп, әгәр решать итсәң, мөмкинлеге бар. Но предварительно монда сүз булды бит инде, монда инвестор килергә, ферма төзергә дигән. Но киләчәктә монда тагын бер кат абсурдат итеп, шул инвестор белән сөйләшеп карарга. Киләчәгебез безнең әмзәнең ныклы җитәкчеләр кулына тапшыруны өметләнәбез инде. Мондый дәрәҗәле собрание уздырган районда мен бу яңа үзебезнең булган главага тиешле дәрәҗәсендә собрание уздырып халыкны канәгатьләндереп калганына бик риза булып, рәхмәт әйтеп калам.